Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 15 апрель, дүшәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә барыгызга да атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге теләп калабыз. Һәр эшегездә дә уңыш юлдаш булсын. Инде бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгаларга да күз салып китик. Безнең мәртәбәле Габдулла Тукай премиясына дәгъва кылучылар арасында Татар-информ агентлыгы танылган журналисты Рамил Гали да бар. Талантлы шәхеснең киләчәге ул тулганчы ук язылып куелган дип әйтсәк тә була. Бу ничек килеп чыккансың? Сорауга җавап алдагы видео язмада булыр. Бердән булып кирдем, һәр блондин булып чыгам. Танылган фоторәссам Рамил Галине журналистлар арасында белмәүче юк. Тыйнак хезмәткәр үз эшенең чын остасы, башкача мөмкин дә түгел. Чөнки Рамил туганчы ук әтисе аңа бүләккә фотоаппарат әзерләп куйган була. Белмәү, бүтән паучкида инде шул фотоаппаратка алып килә фотоаппарат, әрләйендә ничек торабыз һәр так фотоаппаратка ала, яннар мин тугач бер 3-4 көндән уже фотографиялар бар. Әти мине уже төшерә башлый. И безнең туганыбыз абы Шакир абы, ул профессиональный фотографы. Алар әти белән бик дусы. 5-нче сыйныфта укыганда Рамил профессиональ фотоаппарат иясе булса, мәктәпне тәмамлаганда фоторәсемнәрне зур осталык белән башкарырга өйрәнә. Химик технолог һөнәрен үзләштергән Рамилнең фотоаппарат кулыннан бер кайчан да төшми. Шуңа да тормыш юллары аны завод газетасына алып килә. Шул вакытта мен там зарплата кечкенә бала туды, фотографлар шәп кенә яшиләр, Жигулилары бар. Әле яшь кенә шунарга мин үзак уйламыйча күчтем фотограф булып, завод фотографы. Завод фотографы ни өчен әйбәт, анда бөтен әйберләрне төшерәбез, и портрет та төшерәбез, жанр да төшерәбез, производство да төшерәбез. Шул заманнан инде 40 елга якын вакыт узып киткән, меңнәрчә фоторепортажлар җыелган. Объективка кергән һәрбер фотосурәт бай архивта урын алган. Алар арасында сирәк фотолар да саклана. Мәсәлән, биредә Рудольф Нуриевның Казанга килүе сурәтләнгән. Ул вакытта атаклы биючене төшерергә бер телекамерада, бер репортер да килмәгән була. Рамил Гали шәхесне грим бүлмәсендә җан атарларын кабул иткәндә төшереп ала. Бу фотоның иң кадерле эшләренең берсе. Любой кеше эшли алмый журналист, фотохәбәрче булып эшли алмый. Монда кирәк эш фактор. Беренче фактор композиция күрергә кирәк. Икенче фактор һәр цвет, рәсем, буяу күрергә кирәк. И өченче фактор ул все-таки авыр эш, җиргә кирәк. Танылган фотожурналист Рамил Галинең эшләреннән тупланган күргәзмәләр Казан, Ярчаллы, Түбән-Кама шәһәрләрендә, республикабызның башка район үзәкләрендә әледән-әле узып тора. Серле хәзинә сәхифәсе татар хатын-кызларының бизәнү әйберләре белән таныштыра. Бүгенгесе чулпыга багышлана. Татар халкының көн күрешен төптән өйрәнүче совет этнографы Николай Йосифович Воробьев булай дип язган. Чулпыны чәчне йөртүдә тиешле тәртипне саклаган барлык татар хатын-кызларда таккан. Кыз баланың чәче билгеле бер озынлыкка җитүгә үк ул чулпы тага башлаган һәм аны үлгәнче йөрткән. Һәрбер чулпыда тәңкәләр саны 10-нан 20-гә кадәр булган, хатын-кыз хәрәкәт иткәндә матур чылтырау тавышы чыккан дигән. Чулпыларның төрлелекләре белән безне үз коллекциясе үрнәкләрендә Гөлшат ханым Нагайбәкова таныштыра. Сәхифә Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Татар хатын-кызын иңелек ишетәсең, аннан гына күрәсең дигәннәр элек. Бу әйтем атлаган сайын чыңлап торган чулпылар турында түгел микән соң? Чулпыларның да үз серләре бар бит.
Затлылык татар кызында, шулпысында бар хикмәт. Шыңлый шулпы тәңкәләре, атлаган сайын ләззәт. Татар хатын-кыз. Урталарында менә бу быжыра, ул буын дип атала. Менә бу бер буынлы шулпы. Ике такта, бер быжыра. Менә бу озын, бик авыр шулпы. Бу мишәрләр шулпысы, сергач мишәрләре. Һәм ул инде бака дип атала. Аларның диалект исеме. Монда инде без ике сабак күрәбез. 3 такта. Бу 2 буынлы дип атала. 3 буынлы да булган, 4 буынлы да, 5 буынлы да. Ул инде зәркәнченең осталыгыннан торган. Шулпы ясау зур осталык сораган. Менә республикабызның кайсы районнарында шулпы ясаучылар киң таралган булган? Ул Биектау, Әтнә, Арча, Кумара якларында, ул Казанарты якларында таралган. Анда инде гаилә зәркәнчеләр булган. Алар үзләренең серләрен атасы улына яисә бик якын үзенең укучысына гына әйткәннәр. Шуңа күрә бик күп татар зәркәнчелекнең серләре юкка чыккан. Хәзерге вакытта инде безнең Татарстанда бер 10 кеше дә юктыр. Менә шулай матурлап, җепкыр техникасында, күперткән җепкыр техникасында эшләүчеләр бик сирәк. Минем танышым бар. Аның әбисенә, анарга 6 яшь тулгач, әтисе авыл мулласы шулпы бүләк иткән. Мә кызым, минем истәлегем булып калсын дигән. Ул апа 80 яшьтән дә чыккан, 90 яшьтә генә вафат булган. Гомер буе ул шулпыларны киеп йөргән. Гомер буе. Чәчләрен 2 тылымга үреп, һәр көн әти төсе итеп, әти истәлек итеп, шул шулпыларны киеп йөргән. Шулпы безнең күршедә яшәгән авылыбызның өлкән апайларының берсе Мөкәррәмәт дә бар иде. Ул 90 яшьләрен уздырып вафат булды. Һәм менә ул үлгәнчегә кадәр шулпыларын тагып йөри иде. Һәм менә мин шулпының кадерен һәм кыйммәтен соңыннан гына аңладым. Шуннан да балачак истәлекләрендә калган. Менә ул безнең йортка суга керә торган иде. Һәм ул менә ишек алдыннан әле күренмәгән чакта да аның шулпы тавышы ишетелә иде. Һәм менә без Мөкәррәмәтнең безгә килгәнен ишек алдында йөргән чакта булса, менә шушы шулпы тавышыннан ишетә идек. Шуннан да менә ул көмеш тәңкәләрнең шыңы ул ишетелеп тора. Һәм менә ул гомер буе көмештән кигән йөзекләр, беләзекләр тагып йөрде. Һәм менә аның шушы хатын-кызларга булган шу гүзәллеге менә балачак хатирәләр булып калган минем. Үзебезнең гаиләдә безнең шулай ук әбиемнең шулпылары бар иде, әниемнең әнисенең шулпылары шулай ук бездә сакланды. Ләкин әти безнең гармун уйнарга бик ярата иде. Һәм менә ул берничә тәңкәдән шушы яңа гармун заказ биргәндә, яңа гармуны өчен шушы көмеш шулпы тәңкәләреннән гармун телләре ясатып алды дип сөйләделәр. 6 яшьтән үк кия башлагач, ул менә балалар шулпылары, алар аерым нәзакәтле шундый нәни кечкенә генә формада булганнар. Менә аларның шулпыларын алсак, алар инде зуррак.
ауыррақ та, зуррақ та, олар қимметірек те болғандар енді. Шуңа күрә балаларға бет енді оны бик тақмағандар. Балаларнықы олар бик нәни шулпылар. Менә бу инде бер 10-15 грамм. Байрақ кешеләр, аларның шелтәрле булган шулпылары. Ул инде биясе дә кыйбатрак булган, монда асыл ташлар да куелган. Ярыллык кешеләрдән аларны тәңкәдән генә торган. Ул инде бер тәңкәдә булырга мөмкин булган. Вак акчада инде 50 тиенлекләр. Аларны тасмага бәйләп, тегеп куеп, шулай чәчкә үргәннәр. Чәч үргечтә дигәннәр аларны. Бу инде менә гади генә тәңкә. Чәч тәңкәсе. Шулпыларның төрле формалары да булган. Менә ике шулпыны, ике такталы шулпыны кушып ясасалар, ул киянтәле шулпы дип атала. Менә киянтәле шулпылар алар бик еш очрамаганнар. Һәм инде аларның өстәге өлеше киянтә сыман булган. Шуңа күрә шундый исем дә биргәннәр. Монда инде бу бик авыр чәч бизәгече. Аны тезмәгә теккәннәр. Яисә ике пар тасма белән башка бәйләп куйганнар. Ул бик авыр булган. Татарлар ышанганнар, авыррак чәч бизәгечләре әйбәтрәк чәчне үстерә дип уйлаганнар. Тылымнар куерак, озынрак була дип уйлаганнар. Башлары да орткан. Каюм Насырида, Шәгебетдин Мәрҗани, алар бөтенесе үзләренең язмаларында язганнар. Бу шулпылардан кайбер хатыннарның башлары һәр вакыт авырткан. Бик авыр, менә монда бер 400 грамм бардыр. Аны көне буе киеп йөргән, инде хатын-кыз барганда шундый матур чынлап торганнар. Зәхмәтҗанова, сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Turmuşumda ənkəy küpünü kürdün, şəklərinə qunadı şalların. Şul şəklərdə qaman şəğlı şulpılarının şınarı. Şul çeşlerde qaman şınglı ikibik, gümüş şulpılarının şınarı. Xuday birgən ömür
сымы